Хәерле көн, кадерле тамашачыбыз. Һәр шимбә сайын без вакытны кирегә борып, йолдызлык мизгелләре тапшыруында очрашабыз. Бүгенге көндә шикләшү булмас. Ярты сәгать дәвамында без сезне районнарын, шәһәрләрен таныткан йолдызчыклар белән якынрак таныштырачакбыз. Әгәр сез әзер икән, алга, тарихка юл тотыйк. Алабуга кызы Балобанова Татьянаның җырчы булуын әнисе Аляны дөньяга тудырганчы ук белә иде. Чөнки ул әнисенең бердән-бер теләге иде. Дөньяга тугач, ак чәчле, зәңгәр күзле кечкенә генә кыз иҗатка үрелә башлады. Беренче адымнарын сәхнәгә 4 яшьтә ясап, артистлыкка яланып китте. Әнисе дә кечкенә кыз янында гел булырга тырышты. Чөнки ул үз теләгендә, кечкенә кызның теләгендә тормышка ашырга булды. Әминә Татьянаның әтисе кызының чыгышын күрмәде. Ул Таня мине залда күреп, каушап, җыр сүзләрен онытыр дигән борчулы хисләрендә иде икән. Дөресен әйткәндә, бу очракта кемнең күбрәк дулкынлануы турында сорау ачык кала. Бөтен Россия халыкара конкурслар, фестивальләр, на балу у Золушки, утренняя звезда телевизион тапшырулары һәм менә ул Созвездие йолдызлык фестивале. Үземне үземә ышандыручы, аякларыма ныклап бастыручы фестиваль дип искә ала Созвездие йолдызлык белән очрашуны Татьяна. Собирая тучи в ночь, тихо дождь закапал, это блюз, блюз заплакал. Это блюз, блюз ночи, на стене тень свечи. Это блюз, блюз для меня. Блюз для тебя. Желтая листва, не укрыться никуда, стынут капли на ветру, и проходит дождь к утру. А листве последней плачет блюз. На стене тень свечи. Это блюз, блюз для меня. Блюз для тебя. Это блюз в ритме дождя. На стене тень свечи. Это блюз, блюз для меня. Блюз для тебя. Это блюз в ритме дождя. В ритме дождя. В ритме дождя, в ритме дождя. Созвездие йолдызлык фестивале белән якынрак танышкач, җыю тартмасында
2 беренче, 2 икенче һәм 1 өченче урын булгач, Татьянаның Гран-при алу максаты тотыла. Һәм моңа ул бик нык әзерләнә башлый. Һәрбер җиңү өчен Татьяна үзенең җитәкчесенә Светлана Александровна Хариковага рәхмәтле. Һәм шулай ук Алабуга районы җитәкчелегенә дә бик зур рәхмәтләрен белдерә. Чөнки костюмнар тегү, фонограммалар язу үзеңә генә калса, бик авыр. 2006 ел төп максат чынга ашты. Алабуга кызы Татьяна Балобанова Гран-при иясе. В конце тоннеля яркий свет слепой звезды. Подошвы на сухой листве оставят следы. Еще под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Тоннеля яркий свет, я иду по выжженной траве, по тонкому льду. Не плачу, я боли не боюсь, ее там нет. Я больше, может, не вернусь, а может, и я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Алабуга шәһәрен таныткан якты йолдыз Россия президенты Владимир Владимирович Путин һәм Татарстан Республикасы президенты Минтимир Шарипулы Шаймеев грантларына лаеклы булды. Йолдызчыкларның күбесе кебек ГИТИСны тамамлады. Тик менә тормыш юлының сукмаклары кайсы якка алып киткәнен беркем дә белә алмый. Бүгенге көндә Татьяна Мәскәүдә тормыш итә һәм ире белән бергәләп тагын бер максатны чынга ашыра. Мәскәүдә булсак, барыбызны да татлы ризыкларын авыз итәргә үз кафесына чакыралар. Бүген Марат Файрушин исеме Татарстанның һәрбер почмагында таныш дип әйтүе аз булыр. Моңлы тавышлы, киң күңелле, тамашачыларның йөрәкләрен яулап алучы егет Түбән Кама шәһәрендә туып үсте һәм бүгенге көндә дә шунда яши. Татар эстрадасының популяр җырчысы, күп санлы халыкара конкурслар лауреаты, күп санлы иҗат премиялар иясе Марат Файрушин Созвездие йолдызлык фестивале йолдызчыгы икәнен белә идегезме, дуслар? Карашларың моңсу чәчләрең Картлык көнең гомер сөргән җирдән ерак Зарыгасың
Әзілейсіңіме Ура ұрған жерлеріңді ерейсіңіме Ерте таңда ақнамасылық сілеріңді Ұйыққына ізге тілек тілейсіңіме Sabırlıklar Xudayımdan sırab aldı Sabır savutlarına tusa yılab aldı Jırlarında izgelikке dığasıman Jırlay işten güne suza bardı Topuklardan yaşakların əzliysinəmə Ura vurğan jirlərinədə yerisinəmə Girdə tamda oxnamasılıq silərində Qoyub bana izgə tilək dilisinəmə Йылдызлыкта жеңүү Марат үшін жеңіл болмады. Қазақстанда, Башқұртстанда, Украинада, Қырымда жүріп, анда бірінші болып, Созвездие йылдызлык фестивалінде бірінші болмауы аны тыныш қалдыра алмады. Һәм 2008 елда Марат Файрушин йылдызлыкта бірінші орын алды. Күңелімнен yazılar irte gitti Yalğız gına varam yol yarım Digiterdi yerek kilgen yazını Tevge gelene üzlime kar yarım Yazılar tuğtalı güzelim Aşıkma güzeli gidergen Kilgen yazılar yerde gitti minem Şul yazımını Ayşanı kötergen Ümitlerim eşib yığanlar Duygularım yılay tınığına Sağışlarım sarı gülmek yiyip Ayıtıp göre miğa soğuna Yazılar tuğtalı güzelim Aşıkma güzeli gidergen Kilgen yazılar yerde gitti minem Şul yazımını Ayşanı kötergen Yazılar tuğtalsa güzeger Köngülüm kışı bilen kayıtığız Yazılar aşıkma güzelim Kötü balvan yazım kayıtığız Марат Файрушин кең көңілді кіші.
Ул ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә гел булышырга тырыша. Ул елда хәйрия концертларында катнашуына түгел, ул үзе оештырган концертларда. Күп санлы гастрольләр, җыр альбомнары, меңләгән фанатлар. Бу дуслар башны әйләндерерлек уңыш. Моннан соң бераз ял итеп торырга кирәк, көч җыярга. Һәм Марат Файрушин нәкъ шулай эшләде дә. Берничә ел ял итеп, ул бүгенге көндә туган Түбән Кама шәһәрендә концертларын дәвам итә һәм тамашачыларны сөендерә. Созвездие йолдызлык фестивале белән кызыксынучы кеше Гран-при җыр һәм бию номинацияләрендә бирелгәнен бик яхшы белә. Ә катнашканнары Гран-приның бирелмәгән очракларын да бик яхшы истә тоталар. Тапшырубызның алдагы геройлары 2007 елның Гран-при ияләре. Һәм бүген бездә кунакта Пёстрая компания җыр һәм бию студиясының җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алла Юрьевна Романенко. Пёстрая компания хореография үзәге Түбән Кама шәһәрендә 1993 елда оешты. Актив рәвештә без төрле конкурсларда, фестивальләрдә катнаштык, бүтән шәһәрләргә йөрдек, җиңүләргә ирешә башладык. Һәм 2002 елда Созвездие йолдызлык фестивале белән беренче тапкыр таныштык. Бүтән конкурсларда зур уңышларга ия булгач, бу фестивальдән без әлбәттә Гран-прины көттек. Иң азы булса беренче урын. Ә без финалда икенче урын һәм махсус бүләккә генә ирештек. Безнең өчен бу коточкыч хәл иде. Барыбыз да җыла биттек. Педагоглар да, мин дә, балалар да. Ул хәлне без бүген дә бик яхшы истә тотабыз. Шулай да без алга таба эшли башладык. Һәм тагын да яхшырак, тырышыбрак эшләргә кирәк икәнен бик яхшы аңладык. Элеккеге җиңүләрне онытып, без эшкә керештек һәм фестивальдә ел саен катнаша башладык. Шулай итеп, безнең теләкләребез чынга ашты һәм 2007 елда без Гран-прига ия булабыз. Ул безнең өчен бик бөек, бик теләп алган җиңү иде. Мин моны тулысынча ышандырып әйтә алам, чөнки җиңү сандыгында безнең инде 260 диплом, лауреат исемләре, дипломнары, грамоталары, Гран-при бүләкләре. Тик шулар арасында Созвездие йолдызлык Гран-присы аеруча алтын урын алып тора. Созвездиедән башка без бик күп бүтән конкурсларда, фестивальләрдә катнашабыз. Тик беренче чиракта графикабызны Созвездие йолдызлык фестиваленә туры китереп ясарга тырышабыз. Дөресен әйткәндә, ел тәҗрибәләрен туплап, бүген мин шуны аңладым. Созвездие йолдызлыкта нинди номерның үтүен яки үтмәвен бер кайчан да алдан белеп булмый. Вакыт үтү белән мин моны шулай тиешле итеп кабул итә башладым. Финалга килеп җиттек, яхшы. Бүләкле урынга лаек булдык, бик яхшы. Ә инде җиңү яуладык икән. Бу безнең иң бәхетле чак. Созвездиедән башка без яши алмыйбыз. Шунысы хак.
желают. Значит, это кому-нибудь нужно? Я вас любил. Любовь еще быть может. В душе моей угасла не совсем. Февраль, достать чернил и плакать, рыдать о феврале навзрыд. Ночь, улица, фонарь, аптека, бессмысленный и тусклый свет. Мело, мело по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Усталый день склонился к ночи, я покинул противный шум. Шунысы мөһим. Созвездие йылдызлык ул конкурс кына түгел. Без йылдызлык белән бергә бүтән шәһәрләргә, бүтән мәҗлесләрдә катнашабыз, шәһәрләргә барабыз. Бүтән түгел генә Крымда булдык. Балалар аны гел искә алалар. Тагын качан барабыз дип сорыйлар миннән. Менә тагын бер матур, җиңүгә лаек, бөтен кешегә ошаган супер бию куйсак, барырбыз дип җавап бирәм мин. Без моны чыннан да бик теләп көтәбез. Нигез салучылар, 2007 елда Гран-при яулаган балалар бүгенге көндә инде укып чыктылар һәм минем белән бергә эшлиләр. Кечкенә буын балаларын тәрбиялиләр. Димәк, язмыш җибен өзмичә без иҗат юлыбызны дәвам итәбез. Кадерле тамашачыбыз, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Әгәр дә сөендергеч, күңелле йылдызлык мизгелләрен күрәсең килә икән, киләсе тапшыруыбызны көтеп кал.